Гражданское правозащитное движение Кулбуре. Остальные участвуют в работе Совета без каких-либо ограничений. Біздің бүгін өткен пикетте қатнашу шуңарда тұра. Хукуклар, халық хукуклары күнде бұзыла. Hem оларны соқларға біздің хукук органнары соқларға тиіспейтінді. Олар бір нәрсе де эшлемейлер. Зарплата аттырғаш, олар бүтіней шитке тойпылды бұл іштен. Шуңа күрә җинаятьчелек күннән көн арта, халыкларның мәнфәгатьләрен кайгыртучы бүтіней юк. Шуның аркасында күндә менә быел битендә экология җылы, киресенчә бездә экология бозу җылы булды бу. Менә Куштаренконы алсак, безнең турда видеосюжет төшерелде. Бер авыл кырында барлыкка килде, берсе дә белмәгән, как будто ней, склад. Анда яталар ядохимикатлар, ашламалар, шулар агулап яталар суны һәм тирә-юнне. Менә шушыны берсе дә администрация күрәтеләми, отпискалар язып яталар. Хакимият безнең башлыгы Юсупов дигән бәндә аны җибәрә безнең президентка Хамитовка. Теге кире шуны кем язган кешеләр шуларга яңадан җибәрә. Шулай итеп эткә, койрыкка шулай уен дәвам итә. Менә шуннан иптәшләр нәтиҗә эшләгез инде. Бездә хокук органнары эшлиме, юкмы? Менимчә эшләмидер дип тә уйлыйм. Зарплата гына алып яталар.